Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde яңалыклар чыгарылышы бүген сезне мен Рәмилә Сәләмова сәламлим. Узып баручы атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Җырлык бик матур иттереп бәйрәм итик бүген, бәйрәм белән. Эшли дә, ял да итә беләләр. Туган як агрофирмасы 20 еллык юбилейын билгеләп үтте. Юллар, җирлегебез урамнарында асфальт түшәлү эшләре бара. Бір гасыр шик түгел, райондашыбыз Кәримә Нәгыймова 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Корылык булуга карамастан Мөслим районы басуларында чагыштырмача уңыш бар дип белгечләр. Быел уҗым культуралы 13400, язгы бөртекле культуралар 36000, техник культуралар 19000 гектар мәйданда утыртылды. Кеше планлаштыра, Аллаһы Тәгалә үзенчә эшли дигән әйтем бар. Быел игенчелек тармагына туры килә торган гыйбарә бу. Узган елдагы кебек рекордлы уңыш җыеп алып булмасы көн кебек ачык. Басу кырлар дымга сусады. Бүгенге көндә менән басуларда 10-нан алып 15-ка хәтлек кенә. Бу инде шул корылыктан килгән зыян. Бу инде безнең средний биологический урожайностьны быелгы елны чиклап карадык. Безнең инде уҗым культураларыннан әлбә бердә 20-25 центнер, язгы культуралардан 15 максимум 20 центнер алар дип көтелә инде. Бик кирәк вакытта яңгырлар булмау игенчеләрне хафага төшерде. Тик белгечләр шулай да басуларның торышын канәгатьләнерлек дип бәяли. Димәк, терлекләрдә халык тавыш калмаячак. Корылык булуга карамастан басуларда уңыш бар. Узган ел гектарнан 39 центнер уңыш алган булсак, быел игенчеләр һәр гектардан 15-20 центнер уңыш чыгар дип көтә. 3 июньнән инде безнең Татарстан Республикасы в целом чрезвычайная ситуация по засухе дип урысча әйткәндә шул объявляция ителде. Безнең инде соңгы явып киткән яңгырларның барбырда безнең әле шушы 1 июль көнне 14 мм яңгыр явып китте. Бу инде безнең барбырда әле кукуруз, хомбагыш, рапс кебек культураларга файдага булды. Шикәр чөгендеренә шулай ук әле файдалы. Май-июнь айларында нибары 20 мм яңгыр яуган булса, 1 июльдә барлыгы 14 мм явым төшем булган. Аның файдасы шул кадәр генә булса да, игенчеләр соңлап яуган яңгырлар техник культураларына булса да шифасын бирер дип өметләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәлетамак авылында җирлек тарихында беренче мәртәбә зур масштабта Сабантуй бәйрәме үткәрелде. Туган як агрофирмасының 20 еллык уңаеннан оештырылган бәйрәм мәйданында алма төшәр урын да юк иде. Тантаналы чарада республиканың мәртәбәле кунаклары, Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мәрәт Җаббаров, министрлык вәкилләре, Чаллы икмәге акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов та катнашты. Республикада беренчеләрдән булып оешкан агрофирма бүген дә беренчеләр сафында. Туган як агрофирмасы көннән-көн яңалыкка, яхшылыкка юл тота. Биредә югары уңышка омтылуына түгел, хезмәт кешесенә игътибар да беренче урында. Барыгызны да шул матур бәйрәм белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Рафаэль Сөлейманович әйтмешләй, җырлык бик матур иттереп бәйрәм итик бүген, бәйрәм белән. Бәйрәм дәвамында табыннарыбызга килгән күпереп пешкән икмәк өчен хезмәт иткән игенчеләр зурланды. Ипи кадәре игенчегә булган хөрмәт балачактан ук килә. Табыныбыз түрендәге иң олы ризыкка багышланган видео язмаларны да бәйрәмдә катнашучылар зур кызыксыну белән карады. Халкына шундый матур бүләк ясады, зур итеп менә Сабантуй үткәрелде. Чаллы икмәгенең инде аның казанышларын әйтеп сөйләп бетерә торган түгел, бик уңышлы эшләп килә. Киләчәктә дә башка уңышлары зур булып, матур булып киләчәктә эшләргә язсын. Икмәкләр бул булсын, игеннәр күкрә булсын, Рафаэль Сөлейманович шулай итеп алып барырга аңа насип әйләсен. Безләрне икмәк белән, салам, печән белән, бөтенесе белән дә тәэмин итсен. Менә аларга мин бары тик сәламәтлек кенә телим. Ясаудан килдек, һәр җылыбызда файдалы белән табак ясап карарга. Бик күңелле менә булырга шатлык итәде. Халык күп, күңел күтәренке. Бәйрәмдә милли уеннар, спорт ярышлары да шактый булды. Авыш кылгага менеп әтәч алучылар арасында мәктәп укучылары, бакчага йөрүче сабыйларга кадәр бар иде. Балык тотырга яратучылар Мәллә елгасы ярындагы махсус урында эшләнгән бәйгедә катнашты. Әйбәт йөртәгәннәр, бу кадәр йөртәгән инде. Рәхмәттән башка бер сүз дә юк. Ишетеп килде, телевизордан да карадым. Кашан буласы. Бүген омтылып килеп җиттек. Иситтиш монда. Шул хәтле
Бейрәмдә Туганъяк агрофирмасына караган авылларда яшәүчеләр өчен махсус лотерея да уйнатылды. Лотерея уенына куелган бүләкләр арасында мини-трактор, мотоблок, триммер, 3000лек 2 сертификат бар иде. Балалар өчен эшләнгән уен майданчыгы үзе бер кечкенә авылны хәтерләтте. Авылның 2 ярын тоташтырып ясалган басма шашыгы балалар рәхәтләнеп атта, понида йөрде, төрле карусельләрдә әйләнде, таудан шуды һәм башка бик күп мавыктыргыч уеннарда катнашты. Кыскасы, бәйрәмне оештыручылар бу чарага акчаны да, вакытны да кызганмаган. Бәйрәм грандиоз салют белән тәмамланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Туганъяк агрофирмасы өчен тагын бер истәлекле вакыйга. 1 июльдә Түбән Тавын авылында әлеге агрофирманың заманча техниканы саклау һәм ремонтлау базасын административ комплексны ачу тантанасы булды. Бу мотор мизгелләрне киләсе сюжетта карый аласыз. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров Кызыл Тасманы кесеп, мондый бинаның хезмәткәрләр өчен дә, гади эшчеләр өчен дә заманча һәм уңайлы республика буенча агрофирманың беренчеләр рәтендә булуын билгеләп үтте. Бу пункт бик серьезно итеп эшләнгән. Бу пунктның төп основной задачасы дип әйтәм инде. Техниканы ремонтлау пункты, төрле техника, комбайннар, тракторлар да, төрле модельләрдә бик серьезно итеп эшләгәннәр. Бөтен программалары да, обслуживаниелары да бик теге бүгенге көндә иң современный оборудованиелар куелган. Ям кирип китте авылга менә. Юк, таңына менә теге әйтәләр бит. Бидәсәң бит була, бидәмәсәң ни була дигән менә шул хәтле мотор карап туймаслык. Бик мотор көндә бик мотор һәм Туганъяк агрофирмасы бик көчле. Һәм бүгенге көндә дә бик мотор бик көчле итеп эшләп бара. Эшләре һаман да алда булсын, һәм менә бу мотор биналар бизәп торалар, мотор авылны бизәп. Агрофирманың административ бинасы, техник хезмәт күрсәтү станциясе, механизаторларга тудырылган уңайлыклар һәм шартлар, агрофирманың басу кырлары соклану ята, авыл хуҗалыгы техникасының ремонт базасы, административ корпуслар, ашхана һәм кунакхана, заманча административ көнкүреш комплексының йөзек кашы булып тора. Менә авыл хуҗалыгында инде яңа төрле стандартлар хәзер барлыкка килде. Шулай бит инде кешегә эш урыны гына бирү түгел, акча гына түләү түгел, элекке сыман теге еллар буе инде менә эш урыны уңайлы булырга тиеш, чиста булырга тиеш, жуынырга урыны булырга тиеш, техника ремонтларга инде әйбәт җиһазланган һәм җылы булырга тиеш. Бүгенге көндә агрофирма 22 000 гектардан артык мәйданда эшли. Шуларның 9 000 гектар шәчүлек җирләре Мөслим районында урнашкан. Агрофирма бодай, арпа, арыш, борыч, рапс, горчица көнбагыш үстерә. Агрофирма җитештерген уңыш Чаллы икмәге заводының икмәк пешерү ихтыяҗларын тулысынча каплый. Туганъяк агрофирмасы Сарман районы җирлегендә саклау бүлекчәсе дә эшли, үзенең эшчәнлеген алып бара. Быел гысы уңышларына тукталып итәсем килә, менә район күләмендә шәчүлекләрнең тикшерүен, шәчүлекләрнең торышын тикшергән конкурста алар беренче урын алды Туганъяк. Аларның технологиясе дә бүгенге көндә көчле. Туганъякта техника паркы ел сайын яңартылып тора, инвестор төзелеш тармагына да зур игътибар бирә. Агрофирмада бүген вертикаль ашлык саклау урыны төзү буенча проект эзләү эшләре алып барыла. Агрофирмага белгечләр җәлеп итү өчен район үзәгендә 3 йорт сафка бастырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узып бара шатланып вакыйгаларга бай булды. 1 июль көнне Россиядә истәлекле дата билгеләп үтелә. Хәрби хәрәкәтләр ветераннары багышланган бу көнне безнең белән янәшә гомер күчерүче ветераннарга хөрмәт күрсәтү, арабыздан киткәннәрне искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Шарадан Лилия Шәймиева репортажы. Әлеге вакыйга уңаеннан сугышчан һәм хезмәткә дан мемориаль комплексында митинг үтте. Тантаналы чарага җыелышларны Мөслим муниципаль район аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов сәламләде. Бу чарабызда Мөслимдә рулап беренче тапкыр үткәрелде. Инде 15 елдан бери үткәрелеп килсәләр, бу хәтле дәрәҗәдә безнең җыйган юк иде. Безнең администрация поддерживает барысында. Бу хәрәкәт шулай дәвам итсен. Без моның өчен шат, что безне онытмыйлар, безне поддерживать итәләр. Сугыш хәрәкәте ветераннары көне буларак быел Мөслимдә беренче тапкыр билгеләп үтелә. Монда инде безнең Мөслимебездә хезмәт иткән ветераннарны хөрмәтләү йөзеннән үткәрелде. Монда коллективлар катнашты. Инде башка елларны да бу бәйрәм зурлап үткәрелер дип өмет итәбез.
Бәйрәм әлегә рәсми статуска ия булмаса да, Төньяк Кавказда, Афганстанда, Чечняда һәм башка илләрдә хезмәт һәм хәрби бурычларын үтәгән сугыш хәрәкәтләре ветераннары бу көнне традицион рәвештә бергә җыелалар, сугышчан иптәшләрен искә алалар. Һәр сугыш хәрәкәтендә катнашканның бу чара өчен шатлыгы чиксез. Алар күргәнне, алар кичергәнне без тыныч шартларда яшәүчеләр бер генә тапкырда кичермәде. Һәм инде киләчәктә дә беркем дә мондай алар кичергән, алар күргәнне билгелек күрмәсеннәр иде. Беренче тапкыр хәрби хәрәкәт ветераннарын район күләмендә билгеләп үттек бүген. Менә бик күп кенә хәрби хәрәкәт ветераннарыбыз килгән. Аларга бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә шушылай итеп, матур итеп, бергә җыелып, шушы чараларда катнашсак, үзебез өчен бик күңелле булыр иде. Ватанны саклау буенча изге бурычын үтәгән бүген безнең янәшәдә булмаган каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Тантаналы чарада бер төркем сугыш хәрәкәте ветераннарына дәүләт бүләкләре, Чечня ветераннары медальләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бу актуаль. Мөслимнең үзәгеннән читтә гомер үтүчеләр озак еллар тигез юлларга кызыгып яшәде. Һәм ниһаять хыяллары чынга аша. Яңа микрорайоннарда йорт җиткереп керүчеләрнең хәзер һава торышының нинди булуы борчымас. Асфальт түшәлгән юллар булганда резин итекләр кирәк түгел бит. Туларак Лилия Шәймиева репортажында. Юл фонды ярдәме белән Мөслим эчендәге юлларга асфальт түшәлүеннән мөслимлеләр хәбәрдәрдер. Бу атнада аэропорт микрорайонындагы Зөлфәт урамында Таткоммунжил сервис оешмасы егетләре асфальт салу белән мәшгуль булды. Укладываем асфальт. В планах еще 3 улицы у нас сделать. Работаем слаженно, все хорошо. И в дальнейшем планируем также продолжить работу по улицам, асфальт. Мин Зульфат урамында яшим. Бunda безгә асфальт җәйделәр. Элек рәхәт түгел иде. Менә хәзер мәктәпкә дә барырга рәхәт. Быел Мөслим торак федераль программасына керде. Программа кысаларында Мөслимнең Фуат Садриев урамында тулысынча, аэропорт микрорайонындагы Новое Кашапово, Днепров урамнарына өлешчә асфальт юл төшеләчәк. Бүгенге көндә асфальт җәю эшләре башланды. Ул инде безнең аэропорт микрорайонына җәйле. Теге елны 1, 2, 3-га Яңарыш микрорайонында салынганы анда да дәвам итә урамнарда. Шул һәм инде безнең Мөслим эчендә дә асфальт по асфальту программасы керде тоже. Колхозный урама, кооперативный бар частично, комсомольский. Шул урамнарда безнең яңа асфальт керү күздә тотыла. Юл ремонты федераль һәм республика бюджетларынан финанслана. Таткоммунжил сервис егетләре эшләрне 10 көн эчендә төгәлләргә дә планлаштыра. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Күбәләк балалар бакчасы ачылганнан бирле машина кую урыны, ягъни парковка булмау җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр өчен дә куркыныч һәм күп уңайсызлыклар тудыра иде. Бу көннәрдә балалар бакчасы алдында машина кую урыны ясау буенча төзекләндерү эшләре башланды. Әлеге эшләр муниципаль юл фонды программасы буенча башкарыла. Мост оешмасы егетләре үз эшләрен төгәл һәм җиренә җиткереп эшли. Бүгенге көндә биредә җир өслегеннән кара балчык алынып, асфальт түшәү өчен 18 см калынлыгында суыр ташлы өслек түшәлгән. Шулай ук бордюрлар урнаштырыла. Бу эшләр төгәлләнгәч асфальт түшәләчәк. Барлык эшләрне август аена төгәлләү планлаштырыла, ди Мост җәмгыяте инженеры Шамил Катлыахмәтов. Бер гасыр гомерне сау сәламәт булып, балаларын онык-оныкчыклар янында каршы алу бик күпләргә бирелмәгән зур бәхеттер. Райондашыбыз тыл һәм хезмәт ветераны Нәгыйм ва Кәримә Сәяхетдин кызы 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. 100 яшьләрне котларга балалары, оныклары, туганнары да җыелды. Кәримә Нәгыймова зур бүләкләр дә кабул итте. Әлеге зур бәйрәмдә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бер гасыр гомерне сау сәламәт булып, балаларын онык-оныкчыкларын янында каршы алу бик күпләргә бирелмәгән зур бәхеттер. Кәримова бу көнне бик күп котлаулар кабул итеп алды. Юбилейга Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлау хатлары, күчтәнәч пакетлары һәм бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтле Кәримә Сәяхетдин кызы, сезне бер гасырлык гомер бәйрәмегез 100 яшь туган көнегез белән чын йөрәктән тәбрик итәм. Әлеге тантана күңелегезне яшәү җилкендереп, яңа көч өстәсен, тормышыгызны сөенеч һәм мәрхәмәт нурлары белән тутырсын. Әнкәй инде безнең яшьләр безне үстерде, дүртебезне Ходай әнкәй сабыр кеше, эшчән кеше, гомергә колхозда фермада эшләде, әткәй үлгәннән бирле. Әле Аллага шөкер, бүгенге көндә әнкәй
Үз аяғында, үз ақылында әр zaman балалар yaşayır. Кейбірді меңа 8 yaştan yalğız kaldı bizden key. Etkeden 8 yaştan 60 yıl bula. Ben de ömer seydim. Enkege zor rahmet işte o bizni toşlamadı. Кәрим апаның яшьлек еллары бик авыр вакытларга туры килә. 2 тапкыр өйләре яна, авыр елларда көч хәл белән яңадан тормыш башларга туры килә. Бөек Ватан сугышы башланганда сугышка миналар төяп җибәрә. Ул миналар салынган капчыкны күтәреп йөреп иңсәләре тишелеп бетә. Кайнана буларак әйбәт кеше инде ул. Бөтенесенә дә булыша, сорасаң бөтенесен әйтеп бирә. Булыша торган. Әнкәй. Миңа әнкәй инде ул. Кайгырмый да, аннарысын орта икән әйбере әйтми шуны. Шул кадәр түземле карчык. Тормыш иптәше Захир белән 4 балага гомер бүләк итәләр. Кәрим апа хәләле белән 12 ел гына яшәп өлгерә. 40 яшендә ул 4 бала белән тол кала. Иң кечкенәсенә 6 яшьтә тулмаган була әле. Сабыйларына әни дә, әти дә була. 4-сенә дә лаеклы тәрбия бирә. Райондашыбыз бүген Сөйкөй авылында олы улы Фирдәүс белән килене тәрбиясендә гомер кичерә. Калган 3 баласына ел әйләнәсе кунактан кунакка йөри. Кәрим апаның 11 оныгы, 20 оныкчыгы бар. Сентябрьдә бер оныгының тагын бер оныгы дөньяга килгәнен түземсезләнеп көтә ул. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәмнәр әле дә дәвам итә. Сабантуй мәйданында урнашкан Татар ихатасында ветераннарның традицион Сабантуй үткәрелде. Бу бәйрәм элек-электән төрле яшьтәге кешеләрне һәм төрле һөнәр ияләрен, төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштергән. Сабантуйдан татарлар, мари һәм керәшен халкы бер бөтен булып күңел ачты. Ветераннар Сабантуйыннан репортажны киләсе сюжетта карый аласыз. Сабантуйы, хезмәт туйы. Сабантуйда катнашучыларның парадын сезгә тәкъдим итәбез. Бәйрәмне милли киемдә гармунчы ир-егетләр ачып җибәрде. Өлкәннәрнең Сабантуйлары быел 2нче мәртәбә Татар ихатасында оештырылды. Ерак авыл һәм шәһәрләрдән үк килеп, бәйрәмне тамаша кылучылар ветераннарны кайгыртканнары өчен район җитәкчеләренә рәхмәт җиткерде. Нинди матур иттереп киенеп килгәннәр. Рәхмәт яугырып бу бәйрәмне оештырган кешеләргә күпме мәшәкать ул. Шулай да безнең күңел көр. Бик сөйенеп киләбез. Менә өлкәннәрнең Сабантуена дип килде, барыбыз да шатланып, сау-сәламәт булырга язсын. Алдагы көннәрдә дә шушы матур Сабантуйларны күрергә язсын Ходаем. Бердәм булыйк, бергә булыйк, сәламәт булыйк. Безнең девизыбыз бергә булыйк, бердәм булыйк. Без инде монда беренче тапкыр гына түгел. Безнең әле 6нчы агыбыз. Фестиваль ялларында да катнашып киләбез. Бик күңелле булырга шат тора. Ветераннарның Сабантуйы аеруча күңелле үтә. Мәйдан шат авазлардан яңгырап торды. Өлкәннәр рәхәтләнеп биеде дә, җырлады да. Уен бәйгеләрдә катнашырга теләүчеләр дә шактый иде. Без инде Сабантуйларда хезмәт батырларын бүләкләйбез бит. Без үзебезнең ветераннар арасында актив тормыш позициясе алып барган кешеләрне монда билгеләп үтәбез. Алар бийләр, ярышалар, җырлыйлар һәм спорт ярышларында катнашкан, төрле дәрәҗәдә призлы урын алган өлкән яшьтәге спортсменнарны билгеләп үтәбез. Шушы матур көнне ветераннарыбызның гадәткә әйләнгән, инде көтеп алына торган бәйрәме Сабантуй дип аталып, баш астында үтә торган бәйрәм. Монда бу очрашу бәйрәме, яшьлек белән очрашу бәйрәме, хезмәттәшләр белән очрашу, райондашлар белән очрашу бәйрәме. Шуңа күрә әлеге бәйрәм шуның белән бик кыйммәтле. Һәм инде кем генә яшьлеген сагынмый. Бүген яшьлеккә кайту бәйрәме. В Краснодаре тоже проводят Сабантуй. Вот. И татары тоже там собираются. Но в основном татары Тантугель. Со Средней Азии, с это. А здесь, конечно, да, совсем. Мин Мандан, Слимгя, Хайтам. Давно-давно. У меня, короче, здесь жили бабушки, дедушки. Төрле бәйгеләрдә көч сынап район һәм республика күләмендә җиңү яулаган ветераннар район һәм республика ветераннар советының, пенсионерлар союзының рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре белән хөрмәтләнде. Сынчы Илисә Имамовка агач буенча иң яхшы эш республика конкурсында җиңү өчен республика ветераннар советының дипломы һәм истәлекле бүләге тапшырылды. Финанс грамоталыгы буенча 3нче буын республика конкурсында 1нче урын алган Рөстәм Шарипов, дарс буенча җәйге республика спартакиадасында җиңүче исемен яулаган Хайдар Сираевка, Татарстан Республикасы пенсионер
пенсионерлар союзының һәм спорт министрлыгының рәхмәт хатлары бирелде. Бу көнне спорт ярышларында катнашып, матур нәтиҗәләргә ирешкән 15 райондашыбыз Илгиз Исламовтан затлы спорт костюмнарына да ия булды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасының өлкән яшьтәге гражданнар арасында компьютерда эшләү буенча 3-нче Бон Республика IT Олимпиадасы узган иде. Безнең районнан да 11 кеше катнашты. Алар арасыннан 4 кеше республика этабына үтте. Бу көннәрдә Олимпиаданың нәтиҗәләре билгеле булды. Һәр катнашучыга Россия Пенсионерлар берлегенең җирле бүлегенең рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне иманыбызга кайтык тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.